TV. Сәлем, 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 дуслар! Сезнің көңілі ял кешілеріне жырмың үстеп, мен Рифат Зарипов жырлауы кетап шырауын башылап жіберем. Шимбе кешілерігіз біздің білен жырлауы кебілен, менім білен хәмінді қазанның ең тіке диджейларының бірсі диджей Айонсыз бұ бәйрем болмас. Сәлем! Айон, Қазан, In the Mix. Біз енді ғадеттегіше қызларынығына екен әлі бүгін жырмың үлкесінде сынарымыз. Көріп тұрамыз біздің көзел затларымыз келіп отырғанлар. Әйдегіз ойыншыларымыз білінде танышып ұсық. Біздің бірінші ойыншымыз Рахманова Резида. Резида Рахманова, Әлмәт шәһәрі қызы, Фәрит Яролин есіміндегі музыка күлетінің 4-ші курсында оқи. Кеуде түгіл, музыка мәктәбіндә вокал ұптушысы болып ішлі. Буш вақытларында шиғырлар, фортепиан үшін әсәрлер яза. Резиданың иң зор қиялы өзінің шиғырлар китабын һәм балалар үшін тауыш яздыру студиясын болдыру. Қызның яратқан жыршысы һәм үрнәге Зиля Сынғатуллина. Тормыш девизі «Яңғырдан сыңда салават көпірі һәм қояш шыға». Резида, син анкетада шиғырлар язам, фортепианода күйлер ижат итәм дигәнсең. Әле берәр җыр ижат иткәнең бармы? Исәнмесез, әйе, минем үземнең шиғырларым да бар. Һәм бер шиғырга күйләр дә яздым, көй яздым. Һәм бер-ике атнадан соң ул җыр минем чыгачак та инде. Чыгачак та, син аны миңа бүләк тәйтәчәксеңме? Әйе. Әй, рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм инде безнең икенче ойынчыбыз Әхмәтова Альбина. Альбина Әхмәтова, Қазан қызы, Ильяс Әухадиев есіміндегі музыка күлетін, соңырақ Қазан Федераль университетінің музыка факультетін тәмамлаған. Кеуде қазір вокал ұқтышысы һәм балалар бақшасында музыка жетекшісі болып ішлей. Яратқан шығылы жырлар ижат ету. Альбинаның үрнәге әнісі тұрмыш девизі сабырлықның түбі сары алтын. Альбина, сиңа да шундай бір генә сұрау беріп үтәсе килә. Син вокал ұқтасын екен балалар үйретәсің. Балалар белән эшләү авырмы? Сәләтле балалар күпме? Сөйләп уз әле. Исәнмесез, әйе. Балалар белән эшләү авыр да, әлбәттә. Но миңа бик ошый. Чөнки сәләтле балалар бик-бик күп. Сәләтле балалар күп, Алла бирсә. Әле безнең татар эстрадасында сез укыткан балаларны күреп булыр, Алла бирсәме? Алла бирсә, Алла бирсә. Алла бирсә, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт. Һәм танышабыз, өченче уенчыбыз безнең Вильданова Рузия. Рузия Вильданова, Орша районы, Юлары Аты ауылында туып үскән. Еуде түгел, бала шақта полиция хезмәткәре булырга хыялланган Рузия бүген медицина өлкәсендә эшли. Буш вакытында җырларга, биергә һәм машина йөртергә ярата. Әти-әнисеннән үрнәк алып яшәүче кыз киләчәктә шундый ук тату гаилә корырга хыяллана. Рузия, синең анкета шундый бик кызыклы икән. Син бала шақта полиция хезмәткәре булырга хыялландым. Но бала тудыру йортында эшлим дигәнсең. Бу кискен шундый күренеш ничек килеп чыкты бу? Сөйлә әле, аңлат әле син безгә моны. Полициядан роддомга күчү. Бу миннән генә тормый. Мин полицейский хезмәткәре булырга теләсәм дә, минем әнием бик тә теләде минем медицина акрыумны. Шәфкать туташы булып, кешеләргә булышуымны. Бу як белән мин аны сайлауым өчен бик зур рәхмәт. Чөнки үзеңне дәвалау туганнарыңның сәламәтлеге бик тә мөһим нәрсә. Һәм аның өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә әниемә. Алла берсә, Ходай күрсә, дальше дә шушы медицина хезмәтләре булып каласым килә. Үзеңә ашый? Бик тә ашый. Яраткан эш белән шөгыльләнү үзе бер рәхәт. Уңышлар телибез эшегездә. Һәм инде безнең 4-нче уенчыбыз Закирова Наилә.
Наилә Закирова, Түбән Кама шәһәреннән. Хәзерге вакытта Казан дәүләт мәдәният институтында Венера Ганиева курсында белем ала. Кияүдә түгел, кызның иң зур хыялы чит илләрдә сәяхәт итү. Буш вакытларында саннар буенча рәсемнәр ясарга ярата. Үзенең иң яхшы сыйфатын җаваплылык, ә иң начар ягын түземсезлек дип саный. Тормыш девизы: артыңа борылып карамыйча, һәр вакыт алга атларга. Айла, сине кедаш лайы кызык, шит илләргә йөрергә хыялланам, кайларда гына, әллә кайларга барасы килә дигәнсең, әле менә кая булганың бар. Сөйләп уза әле. Сәмсез, мин Болгарияда булган идем, узган елны һәм Румынияда. Тагын да алга таба матур илләрне күреп ялтысым килә. Мальдивы гашында. Әй, Мальдивыга гына мине. Юк инде, төрле илләрдә нансы иң беренчесе булар инде. Юк инде дигән булар. Мин аны Мальдивыны бөтен хыялым шул минеке дә. Ярар, уңышлар, иң мөһиме исән сау булсак, сәламәт булсак, илләр тыныч булса, йөребез әле, гизәрбез әле илләрне. Танышып беттек, уенны башлыйбыз, дуслар. Шулай итеп, кызлар, без беренче турга керәбез. Беренче турда инде без экран белән уйныйбыз. Экранны мин күрмәйм, бары тик сез генә күрәсез. Экранда төрле шәхесләр пайда булачак. Сез аларны танысагыз, урыннан кышкырмай матур иттереп, иң беренче иттереп кулны күтәрәсез дә, шул шәхесне ничек тә булса тәсвирларга кирәк була, аңлатырга кирәк була миңа. Әммә дә ләкин исем, фамилиясен генә әйтәсе түгел, ул бу, ул теге дип. Анысы мин танырга тиеш сезнең аңлатудан. Әгәр дөрес танып, исем, фамилиясен мин әйтәм икән, сезгә унар бал өстәлә. Аңлашылды? Компьютер күрсәт әле безгә беренче шәхесебезне. Аха, мин беренче кул сездән. Бу безнең атаклы татар халык. Мәскәүдә иҗат итә. Бик матур җырлый, Мәскәүдә иҗат итә. Опердан алып, эстрадага хәтлек бик матур җырлый инде. Яш кешеме, олы кешеме? Олырак кеше. Олырак кеше. Алайса опералар белән дә бәйле булгач инде ул Ринат Абыйграф Ибрагимов булырга мөмкин, шулмы? Әйе, әйе. О, Ринат Ибрагимов, әлбәттә, әлбәттә. Менә бит, шулай җиңел аңлаткач, без дә җиңел табабыз. 10 балл сезнеке, күчәбез икенче шәхескә. Ага. Зияйдә әле. Россия актрисасы, ләкин ул татар. Россия актрисасы, ләкин ул татар. Менә мин белгәннәрдән анда Шулпан Хамматова бар. Бүтән шул Шулпан түгелмесең инде ул? Шулмы? Әйе. Ник дәшмәш утырасың Шулпан деген алайса? Менә бит. Шулпан Хамматова 10 балл синеке. Күчәбез чираттагысына. Оһо, кызлар барыгыз да беренче күтәрде. Нун Наилә илгеррәк булып чыкты. Наилә әйдәле. Бу персонажлар мультиктан. Элек без карый идек аны бәләкәй чакларыда. Анда песи белән тышкан. Гели сугышып килә. Томи Джерри. Әйе, шулмы? Әйе. Томи Джерри. Әнә бит, әлбәттә, песи белән тышкан. Күшәбез чираттагысына. Нойлә, син вообще алга киттең әле. Бу безнең ат казанган җырчы, татар эстрадабызның парлап җырлыйлар. Фамилиялары бер, ир белән хатын гел җырлап йөриләрне бергә шунда. Безнең парлашып җырлаучыларыбыз бик күп инде. Зәйнәп апа белән Зәфәр. Юк, алар түгел. Җәвит абый белән Зөлфия. Юк. Па. Мишәрләр. Латип. Әйе, шулар. Латиповлар, Рафаил абый белән Дина Латипов. Шул. Әйе, дөрес, дөрес. Все, әйбәт, әйбәт, все. Җиңеп чыкты, әйбәт. Күчәбез сираттагы соңгы шәхескә. Әлбәттә, әлбәттә. Бу кеше Мәскәүдә дә җырлый. Бөтен кешеләр белән танылган. Иң яратып тыңлаучылар хатын-кызлар була инде бу җырчының. Яратып тыңлыйлар алар җырларын, аның җырларын да җырлыйлар. Аңарга кушылып та җырлыйлар. Стас Михайлов. Дөрес. Әлбәттә, әлбәттә. Аңлашылды. Бек зур рәхмәт. Кызлар, беренче турны без матур иттереп, йырып чыктык бергәләп, күчәбез икенче турга. Әй, инде икенче турда кызлар, без сезне җыр моң өлкәсендә әз генә район белән сынап алырбыз. Һәр берегезгә дә өчәр ки яңгыраячак. Бары тик сез ишеткән, сез белгән көйләр генә, әллә нинди башка сез белмәгән җырлар булмас. Дөрес иттереп,
Тыңларға да дұрыс иттіріп жауап қына береке. Жырының есімін қам жыршысының есімін. Аңлашылды бі, деймізді. Сеннен баштап та жібереміз. Тыңлаймыз бірінші күйіне. Сүзләре болса әйтіп берер едім мен ана. Әле сүзләре болса, кие болса, жыршысы жұжында тұрса, мен аны момент таныған болар ем, конечно. Но? Әйте алмасмын енді. Әйте алмасаң, біздің Айон абый жұжындай... Жұжындай тауышлар шығара әйте алмаған, дұрыс болмаған жауапларға. Но, ол шыннан соң, артистның жыршысында қойып оза, тыңлап озабыз, жырлайбыз біргәләшіп. Махаялар бөләге сені миған Қарылар яуан шушы кірігіде Жыршысын біледір еңін? Жыршысын білемейдім. Эйх, мұна бейт, мұна бейт. Ярар, шират тағыларын тыңлап қарайға әлі, бәлкі бұларын білерсең. Аха, там. Айе, айе. Оның есімін бік түгел етіп әйтіп бере алмайым. Аха. Жыршысын. Жыршысын да әйтіп бере алмайым деген. Жыршысын да әйтіп бере алмайым әлі. Ненде жыр бұл? Татар халық жырына. Шолай деп әйтек, әйтек күрәшін халық жыры. Айе, күрәшін халық жыры. Шын-шын әйтәлім. Кәнішіні әйтәлі түгіл әйтәмін. Шын-шын әйтәмін. Күрәсіл қалық жыры. Жырлыңыз бір кәләп. Шын-шын әйтәлім. Шын әйтәлім апағам. Сіз олымдан бірді кеді. Сонғыр салған опағам. Эх, мұна бейт, мұна барымызда біле біз екен бейт. Мұна тулы 10 балын алып қоясаң ендеріздер шыңында. Көшеміз сираттағы үшінші жырға. Бұл жырды білем. Қадірлерін білмеймін деп сөзлері бітті оның припевінде. Мәк шәшәгі. Конечно, мәк шәшәгі түгіл. Йоқ, үшінде. Ике. Үш. Әйде бұл мәк шәшәгі жырын бір кәліп таңдық әлі жырлық. Нейдір бітті? Құм сәғәті, құм сәғәті. Шәшәгі жүргіліз, қадірлерін білмейбіз. Мәк шәшәгі мәк... Құмсағаты болсын. Құмсағаты болды мұны енді қа? Әйе. Әлігін әмәк шәшәгі дұржы құмсағатын әйленген. Әлбәтті құмсағаты жыры бұлән Диләнің Матуллині болды. Ярар! Ойнауыз ату көңілі болды, әйімі? Рәхәтлерім, ойнадық сенің бұлар. Көшәміз, енді екенші ойыншымыз, Альбина. Кәйіфлерің үші? Яқшы Аллаға шүкір, рахмет. Әлі бұршылу бар енді әзгіне? Ие, әзірек бар. Әзгіне бар. Бұршылма, бұршылсаң, гүл шуындығына ойлау тұрасың. Абылай, рәхәтленіп, жәйіліп тұрып кетесің да, жырыны тыңлайсың да, дұры жауап етесің да, ұмбалын аласың да. Тыңлаймыз бірінші жырыны. Тан-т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 ан. Автомобиль бүлләг иттің шәшәклі язда. Зырның есімі қам башқарушысы. Бізде шындай көңілі жәмәғәт мұнда мұна. Бітті жүрі рәхәтләнім жырлап біліп күне отырамыз. Сізге де рәхәт тұраймын қарап отырулары. Ну, жырлаймыз енді еске әтшіреміз қазір біргәләшіп, біргәләшіп. Барлау қалғар бүлләгіпті шәшемлі яза. Бірәгім қызбәрдер ашы түрдің назыға. Үзіләрің әскер
Точно, точно вы дейінді. Но, эй, паралық қалар жыры біле. Алсу, Алсу Әбілханова болды. Шират тағысын тыңлай біз. Данир Сабиров, законлы хатыным. Обязательно! Законлы хатыным, жырлы вас. Дружында көрдім бің көп қызылар, Ләгін қаласима кен тұрмайылар. Бәрішті бәлесі шайтанма, Менің законлы хатыным. Эй, мұна бейт, тұлы жауап, он бал сенеке. Эй, бет бейт, мұна шушы тимпны юғалтмышығына тыңлы біз үшінші жырына. Бигерек ауыр сұрау. Бұл сұрау тұр. Білмейм бет мен бұл жырны. Білмейсің да? Жауап? Зейнеп. Зейнеп? Фархадинова. Зейнеп Фархадинова дұрыс әйе. Жырның есімі? Ну, точно. Искәр жырабыз жырны, жырлыйбыз. Сені сүйгенмін көптеннен деген жыры білен. Но, Зейнеп Фархадинова деп айткенің үшін 5 балл қоябыз енді. Рахмет, рахмет. Енді біз дұстылар жырлауы кітап шыруында уам етебіз. Шынды көзел, сұлу, шибер қызларымызды жырмын үлкесінде сынап, келебіз біз Розияна. Кейфлер? Бек яқшы. А, бек яқшы олғаш. Алайса, ұзақ сүйлешіп тұрмайым, жырнығына тыңлаймыз да, дұрыс жауапын аламыз. Кеттік. Ты что? Нинди? Йогали сөз айтмадым әлі? Айтмадым мәне әлі? Йогали. Ну, сен мені аптыраттың сөз айтмауың білен? Өзім аптырайым. Өзің аптырайсың. Ейде, нинди жыр? Кім жырлый? Хей! Эх, сіз матур қызлар. Ее, кім башқара? Ее. Сіз матур қызлар. Қызларыты матур аның. Нобет жыршысын айт алмайлар. Эх, айын қой әлі жырлық бір кәләп. Эх, сіз матур қызлар, нік шаяртасыз, Ерегімнің яғыларын аңдамайсыз. Эх, сіз матур қызлар, нік шаяртасыз, Ерегімнің яғыларын аңдамайсыз. Кім болды әлі бұ? Рахмет. Асаф Абу Валиев бұ, Асаф Валиев. Эх, сіз матур қызлар, мұны бетіні білмеген татар ұрыс та бөлі бетіні мұнақ. Әйде, Асаф Абудан сұңынды қазір екінші жырында тыңлап ұзай қалы. Үзләдім, үстеңімні үзләдім, үмітім, үзмәдім, бұ жыр үзләдім. Әйе, жырын бік дұрыс әйттігіз әлі сіз мұның? Үзләді өстейімні үзләді. Теге жыршысын еске түшір алмайым. Есімін біл алмайым, айт алмайым. Айон, пипілді әтіп тұрғанша жырын қой әлі ұлтшы. Үзләді мұрларлығына білді мен, келесің деп күтті мен, табармын деп білді мен. Güzel razıma. Elbette güzel razıma izledim. Sizinle canım bile neyime? Biz yarın izledim. Şirat takasını tanımlıyız. Merhaba.
Ник утырам мен мында деген. Әйе. Мен мәҗәрчеләр арасында ничек утырам мен мында? Әйдәле, әйдә. Нәрсә турында моның темасы? Хатлар. Хатлар, әй, хатларны эшли. Хатлар язам. А? Хатлар язам. Хатларны эшли. Юллыйм ансы, хатлар юллыйм. Хатларны эшли. Барып җитә. Оша. Ошадыр хатлар җыры белән. Әйдән җырсын әйт. Менә вакыт чыга да безнең аюн абый пипелдәтә дә башлый. Даже минем санаганны да көтми, ул вакытны үзе сизә. Хай-яй-яй-яй-яй-яй, тыңлыйк әле җырны. Йөрәктән йөрәккә күперләр тезелә, Анатола йөрәк арала. Алышы сәгатен якын әйтеп төсселә, Афакларга ошадыр хатлар. Ошадыр хатлар җыры белән Азалия зиннәт булды бу. Бу ошадыр хатлар дип әйткәнең өчен 5 балл куябыз инде әлбәттә. Азалия сезнең өчен 5 балл Азалиядә калып тора. Яме? Бик зур рәхмәт. Наилә, җаным, бәгърем. Армадыңмы? Юк әле. Борчылу бармы соң әз генә? Ну, була инде ул кешедә. Әйе, була инде. Кешедә ничек борчылу булмасын инде, әйме? Давай, җырны тыңлыйк әле, может, борчылулар бетәр. Мин моны белмим. Мин тоже? Нишлибез инде хә? Уа-уа. Уа-уа ди. Җиңел икән кызлар сезнең белән. Уйлап та тормыйлар. Сразу. Уа-уа. Тыңлыйбыз җырны. Әйе шул, шулай шул. Үстергән нәрегезгә. Әйе шул, шулай шул. Үстергән нәрегезгә. Әйе шул, шулай шул. Алина Ахмедшина җыры булды баймы? Ярар, икіншісін тыңлайық әлі, бәлкі бұсына жауап болар. Зәңгәр күзләр? Дұрыс! Булат Нигматуллин жырлады. Әфәрин, башлар ибір әхмәт әйтәм хәттә сізге. Тыңлыйбыз, жырлыйбыз жырны. Зәңгәр күзләреңне, синең матур чәчләреңне, онытмағына мин сағынам, мин сине һаманда яратам. Әй, рәхмәт Булатка, ярый шулай белгән җырлар җырлады әле. Тыңлыйбыз өченче җырны. Таны җыр. Кит әле. Әйе. Шулаймы? Алайса син моны беләсең инде таны җыр булгач. Без икәү, без икәү. На-на-на. Ә уже без икәү, да? Анда җырның сүзләре шулай булган. Ә шулай, шулай, дөрес, әйе. Гадәттә сез икәү диләр, но монда без икәү дип җырласаң миңа приятно, конечно. Әйе, җырның исеме әйе шулай булсын ди. Без икәү. Кем башкара? Без икәү. Без икәү бары килгән дияле. Менә сез аннан гына карап утырасыз, миңа монда басып торырга кирәк. Зырлыйк әле, искә төшерик әле шушы матур җырларны. Онытылмаслык җырлар бит инде бу. Кояшка үрелеп кызара шиелен. Сез икәү, сез икәү бары килгән. Сез икәү дип әйткән булсаң әле, мин сиңа җыр өчен булса да 5 балл куядырым, Наилә. Менә чын-чынлап әйтәм, биллаһи дип әйтәм, алдашмыйча әйтәм. Ну, 1 балл да куеп булмый инде бу хәзер. Аллага шөкер, дуслар, исән калдык икенче турдан. Хәзер 3-нче турга күчәбез. 3-нче турда кызлар без янәдән экранга әйләнеп кайтабыз. Бу юлы Аллага шөкер экранны сез дә күрәсез, мин дә күрәм. Экранда төрле рәсемнәр, төрле башваткычлар пайда була инде. Без бергәләшеп шушы рәсемнәр ни әйтергә теләгәнен
қарап, жауабын білерге тиеш боламыз. Ойлар үшін не бары 30 ғана секунд. Шушы 30 секунд ішінде жауабын айтасыз, қолларына көтересіз. Әзірмісіз? Экранға қарайбыз, мен сізге көрінсін үшін шетке әрекет басам. Бірінші сұрау, экранда 3 сурет барлыққа келешек. Сізге оларының ортақ яғын табарға керек. Іздейбіз. Қол көтеріп, аха, зия. Космос. Дұрыс, космос, әлбетте, космос. Икінші бірімде қызлар нәк шунды юқ, суретлерінің ортақ яғын табарға керек. Қарайбыз. Альбина, бірінші қол. Қызыл сары түс. Дұрыс, қызғыл сары түс, әлбетте. Қам үшінші бірім, экранда кадр. Бір клиптан үзік. Клипнің қам башқарушысының есімін табу. Қарайбыз. Мұны енді томашашыларда отыралар. Ә, уақыт шақты қызлар. Фирдус Тямаевны яратасыз ма? Бікті. Бікті яратқаш білірге тиешсіз бет енді. Фирдус Тямаевның сайра әйда сандуға жыры білен. Нән клип болды бұ. Ярар, дүртінші сұрау. Келесі бірімді үш сүретнің шылайық ортақ яқларын табу сұралы. Үзлейбіз. Аха, ең бірінші қол сізден. Бұ, цель боладыр енді. Целінің татаршасы бола? Мақсат. Дұрыс, мақсат бола. Бешінші сұңғы бірім. Шылайық сүретлерінің ортақ яғын үзлейбіз. Кеттік. Найлі, бірінші. Ум деген шеге фикір, фикір түйін. Не, нешеге аталай екен? Ақыл? Дұрыс, ақыл енді, белгілі, ақыл, ум. Қызлар барығызға да бек зұр рахмет, дұрыс тұлы жауаплырығыз үшін, енді ниқайет сіз түзімсізлік білен күткен дүртінші турға көшәбіз. Дүртінші турда енді қызлар сіз өзегізнің әзірләп келген матур жырларығызны бізге, тамашашыларымызға бөлек етерге тиеш боласыз. Әм сізнің жырлауыңыздан шығып, біздің караоке аппараты өзінің бәхәсін, өзінің балларында белгіләп қойып жіберір. Аның үшін енді ең бірінші резида сізден башлап жіберегел, рәхим етегіз шығыз. Береге. Шымыда яқты нұрлар себіп, балалар.
Бізді бек зұр рахмет сен, Алланың рахметтері болсын. Рахим ет әлі, отыр әлі. Әлі рахмет кін айтып қалмаймыз, караоке аппаратының балларын да беріп жібереміз әлі біз сені. Иқтибар икранға. 89 бал. Әйбәт, бек яқшы. Әмінде, әлбені, рахим еттіңіз әлі, сізді шығыз әлі.
Альбина, бик зур рәхмәт сиңә, әнкәйләргә шундый матур рәхмәт җыры белән безнең күңелләргә кергәнең өчен бик зур рәхмәт. Һәм караоке аппаратына да рәхмәт әйтербез микән? Сиксән сигез, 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 ике сигезлек. Жырлау китапшыруын дәвам итәбез, дуслар, без инде кызларыбызны. Прошу, чыгыз әле, пожалуйста. Шыннан да кеше булып яшәй гәле. Кыш булып кайшанда яшәрбез Алла берсе. Экранга да карап озай гәле. Нишә бал куйырлар микән? 70
Әйбәт! Әжетмәш бір балалар, яқшы балалар. Майла, шулай бет? Әләхі бет, әлі. Әсі келен айла, бек зор рахмет. Бек зор рахмет сізге. Өзегізге рахмет. Рахим етіп отырығыз әлі. Шошынды, халқымызның мотор, шынды классик жырлары бөлек еткеніңіз үшін рахмет. Әміне караок аппараты, нәрсе бөлек етер екен, қарап ұзық. Топ тулы түгел, 90 бал қызлар. Қызлар, барығызға да бек зұр рахмет, матур жырлар бөлі кеткеніңіз үшін. Инде қазір 4 ойынғада нәтиже ясап, қайсығызның неше бал топлағаныңызны әйтір уақытларда келіп жетті.
Кызлар, 4-нче урыннан игълан итә башлармын мин. 4-нче урын яулады безнең Вилданова Рузия. Сезгә рәхмәт, чыгып басыгыз әле. Һәм инде 119 балл белән 3-нче баллы яулады Рахманова Резида. Резида, рәхмәт. Һәм 123 балл белән 2-нче урын яулады Әхмәтова Альбина. Альбина, рәхмәт. Наилә, 130 балл, синеке иң күбе, 1-нче урын. Инде 4-нче, 3-нче, 2-нче урын яулаган уенчыларыбыз, кызлар, бер дә борчылмагыз, без сезгә махсус Йолдыз Мөхәммәтҗанова исемендәге ательедан махсус сертификатлар белән бүләкләп узабыз. Что такое авторское ателье Йылдыз Мөхәммәтҗановой? Это настоящий качественный пошив и ремонт одежды. Отличный способ подчеркнуть вашу индивидуальность. Персональный подход к каждому заказу. Авторское ателье Йылдыз Мөхәммәтҗановой. Улица Ахунова, дом 20. Һәм инде беренче урынны яулаган безнең Наиләбезгә шушындый махсус Татмустов каналының сертификаты бирәбез. Үзеңнең җырларыңны әле безнең экраннар ашада күрү мөмкинчелеге була. Әле алай гына да түгел, бер-ике сүз әйтеп тә уза аласың. Амин, шулай булсын, бик зур рәхмәт. Мин катнашуыма бик шатмын, әти, әниеме, укытучыларыма бик зур рәхмәт, шундый үрләр яулаган өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәтеңә рәхмәт дип кенә әйтәбез. Барыгызга да рәхмәт, кызлар. Инде сезнең дә тамашачыларыбыз, уенчыларыбыз безнең белән килеп шушында үзегезне сынап карасыгыз килсә, бер авырлыгы да юк. Бары тик безнең электрон адреска үзегезнең фотоларыгызны, җырларыгызны ни телисез шуларны җибәрәсез, телефоннарыгызны, номерларыгызны. Ә без сезгә үзебез шалтыратачакбыз, шакырачакбыз. Рәхим итегез, килегез, бергә җырлыйк, бергә уйныйк, бергә көлик. Җырлау кибары тик сезнең һәм безнең өчен ул. Ышанышым акламадым дисең, аклар өчен ниләр майтарым. Бергә булган якты мизгелләрне әче иркем нише кайтарым. Уйла әле мине иртәләрен, уйла әле мине кишләрен, сизеп торам сүрелмәгәнлеген. Миңа булган кайнар хисләрен, бүләк иткән чәчкәләрне алмый, читтән генә моңсу йөрисең. Кәннәргә үкенечле шагым, эх, белмисең, жаным, белмисең. Уйла әле мине иртәләрен, уйла әле мине кишләрен, сизеп торам сүрелмәгәнлеген, миңа булган кайнар хисләрен. Ялгар өчен, аклар өчен күпме тырыштым. Синнән башка килер көннәремне күз алыйда алмыйм тормышым. Уйла әле мине иртәләрен, уйла әле мине кишләрен, сизеп торам сүрелмәгәнлеген, миңа булган кайнар хисләрен. Мине иртәләрен, уйла әле мине кишләрен, сизеп торам сүрелмәгәнлеген, миңа булган кайнар хисләрен. Сизеп торам сүрелмәгәнлеген, миңа булган кайнар хисләрен. Миңа булган кайнар хисләрен.